Hayırlı irte dostlar, исәнмесез? Менә Фәйзи театры эстафета буенча мен дә бүген сезгә белгәнемне пешерәм. Ул инде безнең чын татар ризыкларының берсе йомырка дип атала ул. Кара әле, Рәмис, нәрсәдән пешерелә соң ул безнең милли йомыркабыз, әгәр сораугыз туса? Кадерле җәмәгать, мин сезгә төгәл җавабын әйтәм. Йомырка пешерелә күкәйдән. Менә дуслар, Аллага шөкер, 2 күкәем бар. Карантинга да карамыйча, хәзер без аларның икесеннән дә йомырка ясыйбыз. Алга таба барабыз, дуслар. Менә мин әзерләп куйдым. Безнең индукционный шакмаклы пешерә торган пиала. Аның өстенә чүмеч куябыз. Чүмечнең эченә су тутырабыз. Салкын су булса тагы да әйбәтрәк. Әгәр шишмә суларыгыз булса, ул монда кирәк түгел. Простой суны салыгыз. Ни өчен? Чөнки шишмә суына күкәй тыгырга ярамый. Белмәсәгез әйтәм. Менә шулай күкәйләрне салабыз. Аллага тапшырып, газны ачабыз һәм суның кайнаганын көтәбез. Суы кайнады, әйбәт. Хәзер инде менә шулай игътибар белән 5 минут карап торабыз. Булса да булды, әйбәт. Хәзер инде күкәйләрне суытырга кирәк. Шуның өчен без аның өстенә салкын су агызабыз. Урысча була инде ул на яйца лей холодная вода, чтобы ул ковшикта ходил туда-сюда. Теге җырдагы кебек була инде ул. Гомерем шулай узар мөгел, сине генә көтеп, ялгызым өстәл янымда суынган күкәй кашып кырып. Шиш тартам инде, шиш тартам. Шиш тарту турында нигә сүз башладым, җәмәгать? Чөнки күкәй шиш тартуы ул йомырка пешерүнең икенче стадия була. Анысы бик ансат инде. Аны шулай түк-түк иттереп ватабыз баштан. Аннары шиш тартабыз. Менә дуслар, шуның белән тәмам. Нәрсә дип әйтим инде? Йомырка пешерү бик гади генә эш түгел. Рецептны язып куегыз. Күрешкәнгә кадәр сау булыгыз.